Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Түбән Камадан 17 кешедән торган төркем ватанны сакларга китте. Авыл кешеләренең хыялы чынга ашты. Актаныш районының Түбән Яхшы авылында клуб ачылды. Кыш бабай кар кызы бүләкләр ел символы Апас районында балаларның яңа ел каршылау тамашасыннан репортаж. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 28 декабрь бераз кар явуы ихтимал. Җил төньяк көнбатыштан уртача. Көндез урыны белән секундына 13 метрга кадәр җил, көндез һава температурасы 8 градуска кадәр салкынайта. Юлларда бозлавык, магнит кыры тыныч. Татарстанда 23 декабрьдә Россия президентын сайлауларда дәүләт башлыгы Владимир Путинны тәкъдим итүне хуплап имзалар җыю башланды. Бу көннәрдә республикада имзалар җыю пунктлары ачылды. Алар Казан, Чаллы, Түбән Кама, Әлмәт һәм Яшел үзәндәге зур сәүдә үзәкләрендә урнашкан. Казанда имзаларны җыю сайлау штабы волонтерлары Горький парк сәүдә үзәгендә урнашты. Беренче минутларда ук аларга чират селде. Россия президенты вазифасына кандидатны теркәү өчен 300 мең имза җыярга кирәк. Алар Россия Федерациясе үзәк сайлау комиссиясенә тапшырыла. Имзалар җыю гыйнвар уртасына кадәр дәвам итә. Бу көннәрдә ватанны сакларга Түбән Камадан 17 кешедән торган төркем китте. Ир-егетләр контракт буенча хезмәт итәчәк. Башта 1 ай әзерлек, аннан соң солдатлар махсус хәрби операция зонасына җибәрелә. Тыныч булсын күкләребез, дөньялар имен булсын, исән-сау хезмәт итеп кайтсын. Аның теләге шундый булды. Лейсира Сайфетдинова туганын озатырга килә, ират контракт төзегән, үз теләге турында гаиләсенә китер алдыннан гына әйткән. Аның бу адымын әнисе башта хупламый, тик Түбән Камла әйтүенчә, илебезнең тынычлыгын саклау һәр көннең төп бурычы. Мин бараманда, потому что минем молодежь служит. Тугышлар бетеп, тынычлыкта яшәргә насыйп итсен барыбызга да. Ерак юлга кузгалыр алдыннан дога кылалар. Үгет насихат сүзләре, җылы теләкләр яңгырый. Билгеле булганча, ир-егетләр Төньяк флоты бүлекчәләрендә хезмәт итәчәк. Башта 1 ай әзерлек, аннан соң солдатлар махсус хәрби операция зонасына җибәреләчәк. Заттучылар белән бергә куллар күтәреп дога кылабыз. Аллаһ рәхмәтендә булсыннар, Аллаһ тарафыннан җирсеннәр. Аны җибәрүчеләргә, туганнарына, әтиеннәренә, хатыннарына, балаларга инде түземлек, сабырлык насыйп булсын. Бу егетләребез безнең махсус операциядә будут выполнять задачи специальные. Солдатларны туганнары Түбән Кама муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Роман Булатов, хәрби комиссар һәм дин әһелләре озатырга килә. Теләкләре изге. Барысы да өйләренә исән-сау әйләнеп кайтсын. Альбина Вәлиева, Рафал Рақипов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Актаныш районы Түбән Яхшы авылы халкының бергә җыелу бәйрәмнәр үткәрү өчен хәзер үз клубы бар. Күп еллардан соң биредә төкләндерелгән мәдәният учагы барлыкка килде. Чараның күңелле мизгелләре алдагы язмада. Хәзер Түбән Яхшы авылыннан җыр моң да агылачак. 2019 елдан бирле бер генә мәдәни чарада узмаган авылда янәдән тормыш яңара. Капиталь төкләндерүдән соң үз ишекләрен ачкан мәдәният йорты авыл халкы өчен яңа мөмкинлекләр ача. 2 километр олы кешеләр бара алмый да инде, бөтен кешенең дә машинасы да юк. Шуңа авылда клуб булу бик әйбәт инде. Әлеге бина 1976 елда төзелә. Еллар узгач аның диварлары тузып, яраксыз хәлгә килә. 2019 елда әлеге иске клубны бөтенләй ябып куялар. Клубның яраксыз булып ятуына битараф кала алмаган җитәкче шушы авылда туып үскән Ильяс Мирзаянов клуб төкләндерү эшенә алына. Шул авылдашлар белән бергә дашлай бер үзенә күрә үзәк дип әйтергә кирәк. Центр ясалды бит инде һәм киләчәктә дә шушындый эшләр дәвам итсен дип. Әлеге клубта уздырылган бер генә чарадан да читтә калмаган Зөһрә Сәләхова мәдәният учагының гөрләп торган шакларын хәтерли. Бу бүләк булгач, без бик сөенеп кабул иттек. Киләчәктә бездә чынлап та зур чаралар булыр.
халық ұшырашыр, халық бик дәрт, бик күндәм, бик булган инде түбән яшыллар. Буш тұрмас деп ойлаймыз клубыбызны. Әлеге вакыйга мәдәният йортына авылдашларны, кунакларны җыйды. Менә хәзер яңартканнар, сөйнә кайттык. Без үзебез Минзәләр районында яшибез. Түбән Яхшы авылы халкының шатлыгын район башлыгы да уртаклашты. Бу клубларда халык йөрсен, музыка, моң, шаулап торсын. Бу инде безнең зирабызны, моңыбызны, телебезне онытмаска бик зур чара булып тора. Тумышы белән шушы авылдан булган Илхам Хисматуллин белән җирле халык шиксез горурлана. Авылның хәзер инде мәчете дә бар. Хөрмәтле лаеклы булган безнең укытучыларыбызга мемориал такта да тора, һәйкәл тора. Клуб янында авыл халкы өчен сый-нигъмәтләр әзерләнгән иде. Зур казанда шулпа, пылау пеште, җыр моң яңгырап торды. Регина Сәләхова, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Казанда һөнәре буенча иң яхшы конкурсында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Конкурсның төп максаты авыл хуҗалыгы тармагында иң яхшы яшь хезмәткәрләрне ачыклау. Моннан тыш, бу авыл хуҗалыгы һөнәрләренең дәрәҗәсен күтәрү өчен яхшы мәйданчык. Беренче этапта катнашучылар тест билетларына җавап бирде. Икенче өлештә яшь хезмәткәрләр үзләренең осталыкларын күрсәтте. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров иң яхшы яшь агрономнарны, механизаторларны, ветеринар, зоотехник, хисапчыларны һәм сыйыр сау операторларын бүләкләде. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы Татарстан тарихына Каз өмәсе ярминкәсенә нигез салу белән дә кирип кала. Туган авылым милли туристлык үзәгендә Бөтен дөнья татар конгрессы беренче тапкыр Каз өмәсе ярминкәсе исемле зур чара оештырды. Дей уйны сылу кызлар шыңлы шулпы тимәсе. Бұрынғыдан килгән гадәт татарның Каз өмәсе. Туган авылымда исемен җисеменә туры китергәндәй Каз өмәсе ярминкәсе гөрли. Казчылык продукциясе жылдан-жыл популярлаша бара. Халык яратып ала безнең продукцияны инде. Безнең үзебезнең 13 мең каз өсте матичный старт тотабыз. Сатучы үз малын начар дип әйтми инде ул, һәрвакыт әйбәт дип сайрый. Иң мөһиме сатып алучы мактавы, аның өчен мөслимлеләр татып карату җаен тапкан. Каз ярминкәсенә килдек. Казлар сатып алдык. Бик күңелле бәйрәм булды. Әле рәхәтләнеп казларны да ашарга насыйп итсен Тәгалә. Ярминкәгә рәсми рәвештә хәйр-фатиха бирүче Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаэль Фәттахов электән үк яңа ел алдыннан Каз өмәсе үткәрү авыл халкын берләштергән дип сәламләде. Төп оештыручылар фикеренчә, Каз өмәсе йоласы ул иң халыкчан бәйрәм. Матур бер традиция кертеп җибәрәчәкбез. Бу без аны һәр елны оештырачакбыз. Каз ярминкәсе, Каз өмәсе ярминкәсе. Бу сату белән генә бәйле түгел. Әлбәттә, ул безнең һөнәрчелекнең билгесе, безнең Татарстандан гына түгел, бу шөгыль белән, бу гомумән кышчылык белән, каз үрчетү һәм сату белән шөгыльләнүче илебезнең төбәкләреннән дә, халкыбыз яшәгән төбәкләрдән дә монда алар биредә әлеге эшмәкәрләр һәм менә 60-ка якын монда каз сатучыларны без аның белән берлектә без инде әлбәттә халык бәйрәменә әверелдерер өчен аның аерым менә күргәзмәсе дә, ярминкәсе дә эшләп килә. Иҗат коллективлары да безнең Татарстаннан һәм илебезнең төбәкләреннән алар монда биредә. Мәгълүм булганча, өмә булган җирдә җыр, уен, көлке, төртмәле сүз, ярминкәгә килүчеләрне чын-чынлап Каз өмәсендә хис иттерүче фольклор ансамбле балык бистәсеннән килгән. Жыл сайын казлар алып, казлар үрчетәбез, суябыз, шулар белән сыйланабыз. Аллага шөкер, барсы да бар. Беренче тапкыр гына үткәрелсә дә халык белеп алган, әмма киләчәктә аны тагын да зуррак, кулачлырак итеп үткәрергә җыена оештыручылар. Ничек итеп казның аяк башларыннан, бүтәкәләреннән һәм шул ук вакытта инде зур бәлеш пешерү һәм шул ук вакытта казны ничек томалап, ягъни тултырып пешерү. Шул ысулларны безнең Аккалфа хатын-кызлар оешмасына йөкләнде. Без инде шул өлешне күрсәтәбез.
Ярминке майданында ни генә юк, казның майы, канаты, таба майлагышы дисеңме? Менә казылыгы бик әйбәт, бик качественный ясаганнар. Уфадан китергән товарларын алдык, бик рәхмәт. Бик яхшы иштырганнар, бик тәмле, бик мотор күренә. Концертлар ял итәргә бик яхшы. Яңа ел алдыннан бу Татарстанга, Казан кешеләренә бик зур бүләк. Халык та җыела башлады, тиздән биредә бәлеш пешерү остаханәсе башлана. Ни әйтсәң дә уңган безнең татар хуҗабикәләре. Каз канаты каурыйлары сибелсен су буена. Казларыбыз тагын уңсын киләсе елларда да. Монда ярминкәдә күңел дә ачыла. Яңа ел табынына каз да юнәтәсең, икенче елга гаилә елы икәнен дә исәпкә алсаң, өйләнүче, кияүгә чыгучылар өчен дә бик кирәкле булып чыга каз өмәсе ярминкәсе. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Яңа 2024 елга санаулы көннәр калып бара. Кыш бабай, кар кызы, бүләкләр ел символы. Яңа ел иң күңелле бәйрәмнәрнең берсе. Аны айрыша балалар көтеп ала. Мәктәпләрдә, балалар бакчаларында яңа ел бәйрәмнәре башланып китте. Шуларның берсе Апас районында да узды. Опас урта мәктәбендә үтүче чыршы бәйрәме. Ул могҗизалы, маҗаралы кичә. Балалар сәхнәдә талантларын күрсәтә, һәр класс чыгышлар әзерләгән. Сәхнәдәге чыгышлардан соң балалар бизәлгән чыршы тирәсендә әйләнә. Һәрберсенең күңеле шат, кәефләре бәйрәмчә. Яңа ел бәйрәме тәм-томнарга, күчтәнәчләргә дә бай вакыт. Һәр балага район башлыгы исеменнән бүләкләр тапшырыла. Нинди шатлыклы һәм күңелле мизгелләр. Балалар сөенечләрен безнең белән дә уртаклашты. Безгә бик каты күңелле булды. Подароклар өчен бик зур рәхмәт. Уйнадык, бидек, җырладык. Мәктәбебездә 714 укучы укый. Аларның һәрберсенә дә район башлыгы тарафыннан мотор, саллы, шундый эчтәлекле бүләкләр тапшырыла. Ләлә Зайнуллина, Гөлназ Вәлиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Буа якташлыгыннан яңа ел бүләге Баян. Буа шәһәренең картлар һәм инвалидлар өчен интернат йортында яшәүче Дамир Вәлиевкә әлеге музыкаль инструментны бүләк иттеләр. Шулай ук биредә яшәүчеләр дә игътибарсыз калмады. Картлар һәм инвалидлар өчен интернат йортта яшәүче Дамир Вәлиевнең көне минутлап бүленгән. Вак моториканы да эшләргә, әбәткә дә йөгерергә, күрше бүлмәдә торучыларны баян уйнатып биетеп алырга. 40 ел инде аның кулыннан баян төшкәне юк. Мин 12 яшында тальянда уйный башладым, гармоннарда уйнадым, аннары баяннарда тотындым уйнарга. Әти уйнады, братлар, әтинең братлары шул нәселдән килә инде. Язмыш шулай хәл итте. Дамир абый олыгайган көнендә интернат йортка эләкте, әмма ул биредәге тормышыннан бик канәгать. Баянчы Ират зур гаиләдә дә беренче егет, аңа бүләк ителгән инструментны ул бик сак кына кадерләп кулларына ала. Торналмасын дип курккан. Мондый кыйммәтле баян булганы юк иде аның. Уйны, күп уйнадым инде, биеттем дә, йырлаттым да, бераз яны йырлатып инде. Аны ике яктан моны китереп яхшы уйный белергә кирәк. Дамир Вәлиев интернат йортта да, районда булган масса күләм мәдәни чараларда да актив катнаша. Менә берничә ел инде пенсионерларның Балкыш Сияние Республика фестивалендә чыгыш ясый килә. Бу якташлыгы интернат йортка яңа ел алдыннан башка музыка уен кораллары, яшәүчеләренә тәм-том белән пакетлар бүләк итте. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын күркәм эшләр эзеннән сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Чираттагы репортаж нефть тармагы хезмәткәре тормышын спортка, сәламәт яшәү рәвешенә багышлап, үз үрнәге белән башкаларны да актив булырга өйрәтүче Шәһид Таипов турында. Кышының һәр көнен диярлек әнә шулай чаңгы юлларын салып башлый Шәһид Таипов. Ерактан карап торганда, бу җитез кешенең әле күптән түгел генә 86 яшь тутырганына ышанып та булмый. Илгәр хәрәкәтләр, җиңеллек, төз гәүдә гомер буе актив яшәү рәвеше алып бару турында сөйли. Шәһид абый, менә шулай көн сайын йөрисез инде, сез ничә километрны тутырасыз? Бер чыкканда 12 чакрым була инде прогулка. Чаңгыда чыкканда. Көнләр алаш мен скандинавский палка белән дә йөрим инде. 5нче класстан 10нчы класска кадәр күрше югары 5нче авылына
укырга йөрдек. Баруы 6 шақырым, кайтуы 6 шақырым. Институтка кергәч, 18 яшьтә беренче Комсомольский кросс диләр ярыш булды, йөгерү. Минем бер дә йөгерү ярышында шөгыльләнгән юк инде. 1000 кеше стартовать иттек. Мин ялгыш шул 1000 кеше арасыннан 4-нче килгәнмен. 1960 елны институтны бетергәнгә кадәр беренчелекне менә шу институттан бирмәдем. Мин һәр вакыт беренче урында бардым. Күнегүләр идәдә дәвам итә. Фатирында аерым бүлмә тренажерларга бүлеп бирелгән. Көндәлек эшли торган күнекмәләрен безгә дә күрсәтте. Карап торышка бик җиңел, әзерлексез яшьләр дә кабатлый алмас. Студент чагында ук җиңел атлетика белән шөгыльләнә. Тау туризмы һәм альпинизм үзләштерә. Алай гына да түгел. Актив яшәү рәвешен алып баручылар өчен клублар оештыручыларның да берсе ул. 70 яшендә Франциянең Монблан тауына менә. 75 яшендә йөзүнең кышкы төрләре буенча 11нче халыкара фестивальдә уңышлы чыгыш ясый. 81 яшендә Эльбрусны яулый. Физик күнегүләрдән соң тагын да кайнап торган эш башлана. Шәһид абый туган төбәк, шәхесләр, нәселе турындагы китаплар авторы. Кайнар табада чираттагы 18нче басма. Тормышымда булган нинди якты вакыйгалар булса, алар турында истәлекләр язып, ул вакыйгаларны фотоларга төшереп, видеога төшереп, туганнарга, дусларга һәм шул чараларда катнашкан кешеләргә таратам инде. Өлкән кешеләр өчен сирәк очрый торган тагын бер һөнәре бар әле Шәһид абыйның. Аның эш өстәле янында заманча техника. Ул аларның барысында шул исәптән үзенә кирәкле компьютер программаларын да үзләштергән. Менә интерактив китап нәрсәсе белән отышлы. Һәр бер кирәк мәгълүматны, менә кем укучыга нинди мәгълүмат кызык, истәлектән карый да битенә басты. Ул бит ачыла. Тумышы белән Шәһид Лотфулла улы Таипов Башкортстаннан. Нефтяник һөнәрендә ул күрше республикада үзләштерә башлый. 1977 елдан Әлмәт нефтабу идарәсендә. 1955 елдан 1960 елга Уфа нефт институтында укып, аны тәмамлагач, минем теләү буенча мине Тап нефт берләшмәсенә эшкә җибәрделәр. Монда килгәч, минем эш бик уңышлы башланды. Мине җибәрделәр. Ул вакытта Әлмәт нефт чыгару идарәсенең 2нче промыслына. Ул бик атаклы промысл. Шәһид абый хезмәт кызыл байрагы ордены, фидакар хезмәте өчен медале, СССРның нефть сәнәгате отличнигы һәм башка шундый дәрәҗәле исемнәр һәм зур бүләкләр белән билгеләп үтелгән. Съемки у меня квартире пока. Говорить не могу. Алдан планлаштырмаган булсак та, сюжет әзерләр өчен сайланган вакыт Шәһид абыйның нәкъ туган көненә туры килде бит. Аны бу көнне Әлмәт шәһәренең мультимодаль китапханәсенә чакырып кутладылар. Җәмәгать эшләрендә актив катнашканга күрә дә, кая гына барса да игътибар үзәгендә ул. Ул гел актив безне шундый үрнәк булып, безне үз артыннан алып бара. Безнең өчен әле ул җегетләр кебек. Безгә стаз булып, үрнәк булып, һәрбер әйберне безне өйрәтеп торучы. Үрнәк булырлык сыйфатлары күп булганга, яшьләр өчен Шәһид абый белән очрашулар даими үткәрелеп тора. Көчле рухлы кеше турында без инде студентларга сөйләми булдыра алмадык. Чөнки ул безнең шәһәребездә яшәп иҗат итә. Ул бит инде 80 яшендә тауга менгән. Эльбрусиада 2017дә катнашкан. 80 яшьтә һәркемдә булдыра алмый бит әле менә бездә әле менә үзебезнең яшебездә дә андый эшкә алына алмыйбыз. Актив спорт белән шөгыльләнү сәламәтлек тә бирә кешегә. Айык акылны да ул яшьләргә хәтле сакларга мөмкинлек бирә. Шуның өчен мин яшьләргә дә тәкъдим итәр идем. Актив физик яктан актив булырга, сәламәт булырга, уңышлы булырга дигән иң изге теләкләр. Аның планнары зурдан, башкарасы эшләре дә күп. Яшь буынга әйтәсе сүзләре дә шактый әле. Һәр вакыт җиңүче булыгыз. Ура! Ания Гыйбадуллина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары, Әлмәт районы.
Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны вәгазь, аннан соң хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүгенгә без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсында катнашучыларның нәсихәтләре белән таныштыруны дәвам иттерәбез. Тәрбия бигрәк тә киләчәк буын балаларны тәрбияләү иң мөһим бурычыбыз. Бүгенге вәгазебездә тәрбияләүнең бер асылы үрнәк алуга багышлана. Аны мөгаллимә Резидә Минхаҗева яздырып җибәргән. Элхамдулиллахи Раббил галәмин. Әссәлату вәссәламу галә расулина Мухаммадин ва галә алихи ва асхабихи әҗмәгин. Мин сезгә үзебезнең балаларыбызны, дуачыларыбызны тәрбияләү буенча кыскача гына вәгазь сөйләп китмәкче булам. Без кемнәндер үрнәк алырга тырышабыз. Бигрәк тә безнең нәни балаларыбыз кемнәндер үрнәк алырга тырышалар. Алар артистларга карыйлар, эшмәкәрләргә карыйлар, блогерларга карыйлар. Алар кебек булырга тырышалар, алар кебек сөйләшергә, алар кебек йөрергә, елмаерга, алар кебек киенергә, чәчләрен дә алар кебек кисәргә тырышалар. Моннан без берничек тә кача алмыйбыз. Чөнки фитри иманыбыз шундый. Ул кемнәндер үрнәк алырга тиеш. Монда без үзебезнең балаларыбызны гаепли дә алмыйбыз. Әмма ләкин без шуны белергә тиеш. Без мөселманнар. Һәм безгә үрнәк булыр өчен Аллаһ Тәгалә безгә Коръән Кәримне индергән. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галейһи ва сәлям безгә үзенең тормышы белән, яшәүе белән үрнәк булып тора. Ул үзенең безгә адәм балаларына сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галейһи ва сәлям үзенең юлын, үзенең сөннәтен калдырган. Без кемне үрнәк итеп алырга тиешбез соң? Коръән Кәримдә дә Аллаһ Тәгалә үзе әйткән: "Сезнең өчен Аллаһка һәм соңгы көнгә өметләнгән һәм Аллаһны күп итеп искә алган кешеләр өчен Аллаһның Рәсүлендә күркәм үрнәк бар." Хөрмәтле әти-әниләр, кадерле балалар, менә бу вәгазьдә әйтелгәнчә, biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin örneğinde onun sünneti boyunca yaşarga ımtılsaq idi. Çünki ol bizge Kur'an bilen yaşap örnek ko'rsatdi. Şunun bilen benim kıskaça gına va'zim tamam. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kimden örnek olasın, bilip yaşarga yazsın degen tilekte bugünkü sağ bulaşam. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.